Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min үземне белә белгәннән бирле Аллаһ Тәгаләнең берлегенә, барлыгына ышана идем. Вакыты җиткәч, намазга да басырымны сизә идем. Йортыбызның иң күркәм урынында һәрчак Коръән китабы булды. Белгән, белмәгән дугаларымны укыганда Аллаһ Тәгаләдән үзебезгә дуга укучы балалар тәрбияләргә насыйп итсәң иде, дип сорый идем. Миңа калса, бу теләгем кабул булды. Бер чак шулай оныгым белән йокы алдыннан йөреп килергә булдык. Бушка вакыт узмасын диеп, һәр намазда укыла торган Субханака зикрен ятларга булдым. Улым, минем хәтер бик шәптән түгел. Әллә син башта ятлыйсыңмы? Мин оныткан җирләрдә әйтеп җибәрерсең, дидем. Ул риза булды. Аның яшендә минем дә хәтер бик әйбәт иде. Берничә тапкыр укыды да ятлап та алды. Бара-бара минем дә хәтеремә кереп урнашты. Күңелләр күтәренке, максатка ирештем, беренче адым ясалды, дигән уйлар белән Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләрне укый-укый йортка таба юл алдык. Бу хәлләргә инде 2 ел узып та киткән. Бүгенге көндә үзем дә, аныгым да намаздабыз, мөмкинчелек булганда уразаны да тотабыз, садака бирергә дә онытмыйбыз, мәчеткә дә йөрергә тырышабыз. Әлхәмдүлилләх. Аныгым бу ел 8нче сыйныфны тамамлады. Яттан бик күп сүрәләрне белә, матур итеп азан да әйтә. 5 намазны калдырмаска тырыша, дуслары арасында да аңлату эшләрен алып бара. Үзенә бик охшый, киләчәккә матур планнар кора. Әниләр марафонының җитәкчесе Динара Әхмәт Татарстанның Балык Бистәсе районы Котлы-Бөкәш авылында Корбан гаете уңаеннан гаилә бәйрәме уздырыла. Анда балалар арасында Коръән сүрәләрен уку буенча ярыш та оештырыла. Килергә теләүчеләрне чакырып калабыз дигәч, оныгым белән күп уйлап тормыйча барырга булдык. Ул анда изге китабыбызда язылган сүрәләрне яттан сөйләүчеләр белән танышырга, аралашырга, көч сынашырга булды. Татарстан Республикасының Балык Бистәсе районы Котлы-Бөкәш авылы Уфа шәһәреннән 424 километр ераклыкта урнашкан икән. Орада якын түгел, юлны да белмибез, шулай да теләкләребезне теләп, юлга чыктык. Кайда җиңел машинада, кайда газельдә, кайда трамвайда, кайда таксига утырып, Сабантуй башлануга барып җиттек. Котлы-Бөкәш авылы табигатьнең искиткеч матур урынында, катнаш урманнар кычагында борылып аккан Шөмбәт елгасы буена урнашкан. Бу авылның тарихы 1680 елдан санала. Элек бу җирләрдә Чаллы ханлыгы булган. Тарихи вакыйгаларга, искиткеч кумарткаларга бай булган бу яклар күп галимнәрне кызыксындырган, бихисап китаплар язылган. Эзләнү, өйрәнү эшләре бүгенге көннәрдә дә дәвам итә. Менә шундый бай тарихлы Котлы-Бөкәш авылы җиренә без дә аяк бастык. Киң урамнарына асфальт түшәлгән, йортлар төзек, хуҗалыкларга су, газ кертелгән, ерактан ук тирә-якка ям өстәп мәчет манаралары күренеп тора. Каршыбызга бик күп бәйрәмчә киенгән кешеләр тап булдылар, һәм алар һәрберсе безгә мөселманча сәлам бирделәр. Бу бигрәк матур күренеш безне хайран калдырды. Сабантуй уздырылачак ялан Котлы-Бөкәш һәм Тәберде Чаллысы авылларының нәк уртасында урнашкан. Кәртә белән уратып алынган капкасы да бар. Кергән җирдә Котлы-Бөкәш авылы Сабантуйна рәхим итегез дип зур хәрефләр белән язып куелган. Без алга таба атладык. Сәхнәгә таба барган юлның 2 ягында сатучылар урнашкан. Алар барысы да мөселманча киенгәннәр, татар телендә үзләренең күз явын алып торган товарларын тәкъдим итәләр. Монда ниләр генә сатмыйлар? Уенчыклар дисеңме, тәмтыннар дисеңме?
бар да бар. Аларның иң күркәм урынында сәхнә урнашкан. Алдында көрәшчеләр өчен майданчык, армрестлинг, армлифтинг уздыру өчен урыннар әзерләнгән. Сәхнәнең уң ягында Коръән сүрәләрен яттан сөйләүчеләрне тыңлап, үз бәяләрен бирергә дип Мамадыш районыннан килгән Галия абыстай һәм Тәберде Чаллысы авылының абруйлы апасы Гөлсинә абыстай урын алганнар. Сәхнә алдында ярышларда җиңүчеләр өчен кыйммәтле бүләкләр тизеп куелган. Бәйрәмне читтән караучылар өчен күп санда эскәмияләр куелган. Бар да әзер. Күктә кояш елмая, кошлар сайрый, талгын гына борынгы татар кие агыла. Ул Сабантуйга килүчеләрнең күңелләренә үтеп кереп, бәйрәмгә айруча бер матурлык, хузурлык исти кебек. Сабантуйны авыл мәчете хәзрәт мөгаллиме Раил Файзрахманов ачып җибәрде. Ул бу гаилә бәйрәме 5нче тапкыр үткәрелгәнен, бераз аның тарихын сөйләп үтте. Ярышларда катнашучыларга уңышлар теләде. Шулай ук бәйрәмнең мәртәбәле кунагы Татарстанның казые Җәлил хәзрәт Фазлыевка да сүз бирелде. Ул бәйрәмгә үзенең күчтәнәшендә әти-әниләргә насихат дигән тәрбия турында китапларын да алып килгән. Шулай ук котлау өчен сүз Котлыбөкәш җирлеге башлыгы Габдрәшит Газиз улы Назиповка, мәктәп директоры Накиф Юнус улы Салахиевка, Балык бистәсе районы мәгариф бүлеге башлыгы Илдус Сабир улы Садыйковка да сүз бирелде. Алар һәммәсе Сабантуй матур үтсен, бәйрәмгә килгән һәр бала шатланып куанып, тагы да мондый бәйрәмнәрдә катнашу теләге белән таралышсын иде дигән теләкләрен белдерделәр. Бәйрәм башланып китте. Монда Коръән уку ярышы, татарча көрәш, гер күтәрү, армрестлинг, балык тоту, утын кисү, тракторда узышу, көянтә чиләк белән су ташу, кашыкка йомыркы салып йөгерү, уктан ату, капчык киеп йөгерү, пима ыргытышу, чүлмәк вату һәм башка халкыбызның күңелле, дәртле уеннарын күрү бәхетенә ирештек. Балалар белән бергәләп ата-аналарда бу ярышларда рәхәтләнеп катнаштылар. Бер кем бүләксез калмады. Иң зур бүләк велосипед булды. Балаларга гына түгел, улыларга шундый матур бәйрәм оештырганнары өчен Раил Файзрахмановка, спонсорларга, оештыручыларга халык рәхмәтләрен укыды. Мин үзем дә, оныгым да ярышларда катнашып бик күп бүләкләр алдык. Мәртәбәле кунаклар өстәле артына безне дә утыртып, яңа гына мичтән чыккан бик тәмле бәлеш белән сыйладылар, чәйләр эчерделәр. Безне тугандаш Башкортстан Республикасыннан килгән мусафирлар дип кабул иттеләр. Хуҗаларның җылы карашлары, мөлаем йөзләре, изге теләкләре безне тагын да үстереп җибәрде. Күңелебезгә аеруча бер җылылык өстәде. Бу бәйрәмдә бик күп кешеләр белән таныштым, аралаштым. Сабантуйга килүчеләр арасында сөйкемле йөзе белән үзенә әллә кайдан тартып торган, ап-ак яулыгын элеккечә итеп башына бәйләгән Галия апа Мингазова да бар иде. Ул үзенең яше буенча аңа 87 яшь кунаклар арасында иң олысы икән. Ихтирамлы, итәгатьле, кешелекле Тәберде Чаллысы абыстайы. Сокланам, горурланам сезнең белән. Әгәр дә бүген кайтып китә алмасагыз, безгә кирип кунарсыз, дип безне шатландырып та куйды. Көн кичкә авышты. Җәмәгать бергәләшеп акшам намазын укыды, ярышларда җиңүчеләрне котлау мизгилләре дә тамамлануга барды. Без кайту турында уйлый башладык. Галия апа белән авылның ветераннар советы җитәкчесе Хәтимә апа Вәгыйз кызы күңел турыннан чыккан изге теләкләрен укыдылар. Аларның соравы буенча авыл җирлеге башлыгы Габдрәшит Газиз улы безне олы юлга чыгарып, Ярчаллыга баручы автобуска утыртып, хәерле юллар теләп озатып калды. Күзләрдән яшьләр килеп чыкты. Нинди изге юлга чыкканбыз без бүген. Нинди иманлы кешеләр белән безне очраштырды Аллаһы Тәгалә. Нинди генә рәхмәт сүзләрен әйтсәк тә аз кебек. Исән-сау булыйк. Алдагы елларда да очрашырга язсын. Котлыбөкәш авылы халкы. Менә шулай белгән дугаларыбызны укый-укый, рәхмәтләребезне әйтә-әйтә, оныгым белән сәфәребезне туган Башкортстаныбызга таба дәвам иттек.